Нәрсә кәйсің бу, блядь? Сен нәрсәгә ышанасың? Нәрсәгә ышанасың? Минемчә, безне үтерелмәгән нәрсә безне сәеррәк итә. Сөктем, блядь. Абай. Үзең күрдеңме? Күрдеңме, блядь? Сез аны бала итеп күз алдыгызда тотасыз. Уф, блядь. Мыскыллау. Юк шул, бу Спарта! Кайда ул? Кайда детонатор? Кайда ул? Кайда ул? Нәрсә? Син кайсыяктан? Нәрсә? Мин нәрсә дигән якларны белмим. Нәрсә дигән якларда татарча сөйләшәләрме? Нәрсә? Татарчаның бәттәге, татарча аңлыйсыңмы? Әйе. Нәрсә сөйлисең соң синең бәттәге? Җавид. Туктале. Бәлки аңлашырбыз, Җавид. Җавид. Җавид үлде, дускайым. Син мине Жакер дип атай аласың. Һәм инде күрүеңчә, мин хәзер бик бәхетле.